Төн тулы бүлмәңдә йырткыч җәнлек сыман бәргәләнеп, бер туарга, 1000 кат үләргә. Есть ремесло. Не засыпать ночами и в конуре, прокуренный дотла, метаться зверем, пожимать плечами и горбиться скалой у стола. Потом сорваться в ночь, в мороз, чтоб ветер стянул лицо, чтоб, прошибая лбом упорство улиц, здесь, сейчас же встретить единственную нужную любовь. Тагын поезд, тагын юллар, рейслар. Гүя сине дәшә йолдызлар. Ә кайлардан дәшә? Һәм кайлардан? Тәрәзәгә бәрә ылыслар, елмая. Менә шушы бәхет, менә шушы яшәү. Сус кулы, бу да һөнәр. Учларыңа алу бер мизгелгә күкнең йолдызын. Прильнуть ногами к звездному оконцу и быть несчастным от дурацких снов. И быть счастливым просто так, от солнца, на снежных елях. И это ремесло. Һәм сүзләрнең йырып зилзиләсен тынлык эзләү. Һәм шул тынлыкта ул үзе дә, һәвам, мәңгелектә кайтуыбыз тәүге чынлыкка. И твердо знать, что жизнь иначе ересь. Любить слова, годами жить без слов. Быть Моцартом, убить себе Сальери и стать собой. И это ремесло. Буда һөнәр. И это ремесло. Приветствуем всех гостей и участников Всероссийского театрального фестиваля молодой режиссуры «Ремесло». Hünər festivali mənə indi 13-cü tapqır özünə yaş rejissorlarına jiya. Uzğan yıllı festivalinin geografiyası bilgili səbəblər arasında şəkləndi. Bu yıl isə biz Qazanımızda Respublikamız teatrları bilən birləşkən Sankt-Peterburg şəhərindən həm Qazaxstanның Oqmulla өлкəsindən də qatnaşıcılar qəbul ederiz. Поиск, эксперимент, вызов. Вот первые ассоциации, которые вызывает фестиваль молодой режиссуры «Ремесло». Молодость – это желание пройти нехоженными тропами, это стремление заявить о себе, это мечты сделать мир лучше. Rüstəm, şuna istəb yolğuşlar yasal idi, təcrübə həm ustalıq kutlalı. Альбина. Современный театр тотален и многолик, и во многом это заслуга молодых режиссеров. Отрадно, что фестиваль «Ремесло» чутко улавливает эту тенденцию и дает зрителям возможность увидеть самые разные постановки. Ул безнең тормышыбызга 13 ел элек килеп керде. Килеп керде дә үз лаеклы урынын алды. Хөрмәт казанды. Фестиваль аша күпләр канат ныгытты, үз юлын һәм урынын тапты. Быел Һөнәр бөтен Россия яшь режиссуры фестивале 13-нче тапкыр уздырыла. 3-нче мәртәбә ул Габдулла Каримов исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр мәйданында үтә. Фестивальне көтеп алучылар, яратучылар саны елдан-ел арта бара. Тамашачылар, журналистлар, киң җәмәгатьчелек яңа исемнәрне ишетергә, кызыклы спектакльләр күрергә теләсә, режиссерлар үзләрен күрсәтергә, тәнкыйтьчеләр белән тамашачылардан фикер бәя ишетергә ашыга.
Фестиваль үзенә күрә татар милли театры дөньясындагы визит карточкасы, сыйфат һәм дәрәҗә билгесе. Россия күләмендәге театр белгечләре алдында имтихан тоту театраль фестивальләр контекстына исемен язылу дигән сүздә. Тарихка күз салсак, Һөнәр фестивале 2009 елда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикшәнтәев укыткан режиссерлык курсы спектакльләренең смотры буларак оештырыла. Әзерлек барышында фестиваль афишасында Татарстанда иҗат итүче башка яшь режиссерларның да эшләрен күрсәтергә дигән фикергә киләләр. Ул Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан хуплап ала. Фестиваль икенче тапкыр 2010 елда оештырыла һәм тамашачыларга яңа исемнәр ача. Радик Бариев, Юлия Захарова, Родион Сабиров кебек яшь режиссерлар, шулай ук Фәрит Бикшәнтәевнең укучылары Лилия Әхмәтова, Рамил Гәрәев һәм Илгиз Зәйниев үзләренең эшләрен тәкъдим итәләр. 2014 елдан башлап традицион программадан тыш Россиядә әйдәп баручы театр белгечләренең мастер-класслары да оештырыла башлый. Һөнәр яшь режиссура фестивале Татарстан һәм күрше төбәкләр театрларына зур яңарыш, яңалык алып килә. 2000 елларда югары уку йортларын тәмамлаган яшь режиссерлар өчен Һөнәр фестивале хыялларны чынга ашыра торган бер мәйданга әверелә. 10 ел буена Камал театрыйда барган Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивален 2019 елда Яшьләр мәйданына, Кариев театры канаты астына тапшырырга дигән карар кабул ителә. Фестиваль программасында беренче елларны бары тик драматик спектакльләр генә булса, тора-бара аның чикләре киңәя. Программага төрле жанрлар өстәлә. Дәни спектакльләрдән башлап, драматик, музыкаль, пластик, документаль, иммерсив спектакльләр барлыкка килә. Фестиваль ярдәмендә театрда спектакльләрнең сыйфаты үсә, идея тематика чикләре киңәя. 13 ел эчендә Һөнәр фестивале кысаларында 200-дән артык спектакль күрсәтелә. Татарстаннан, Россия төбәкләреннән, Казахстаннан, Үзбәкстаннан 50-дән артык коллектив үз иҗат эшләрен тәкъдим итә. Оргкомитет фестиваля благодарит за постоянную поддержку Министерства культуры Республики Татарстан. Фестивальны тантаналы рәвештә ачып җибәрү өчен сәхнәгә Мәдәният министры урынбасары Нутфуллин Данил улын чакырабыз. Рәхим итегез. Добрый вечер, уважаемые гости, Хайри Кич, Махтарам, театр сәнгатен сөючеләр, сезгә Мәдәният министры Аюп Уйрады Хафиҗан кызы исеменнән сәламлау сүзен җиткәрергә рөхсәт итегез. Хөрмәтле театр сөючеләр, лабораториялар һәм фестивальләр бүгенге көндә театр өлкәсендә тәҗрибә уртаклашу, яңа сәнгати агымнарны эзләү, сынап карауның үтемле юлы булып тора. Легендар тарихы булган Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 10 ел дәвамында уңышлы барган фестиваль моннан 3 ел элек эстафетаны яшьләр кулына тапшырып, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры мәйданына күчте. Бу аңлашыла да. Яшьләр театры яшь режиссерлар белән актив эшчәнлек итә һәм иҗади җепләрне ныгыта торган урын. Биредә фестиваль яңа юнәлеш һәм коллаж алып, офыкларын киңәйтергә, тагын да кызыклырак форматка чыгарга җыена. Бу бик хуп күренеш. Димәк, театр дөньясында яңа энергия алмашы булачак. Кариев театры коллективы соңгы елларда үзе дә күп кенә фестивальләрдә катнашты, призлы урыннарга лаек булды. Бүгенге тере театраль процессны күзәтүчеләр буларак, алар үзләрендә кабул иткәндә һәм фестиваль программасын төзегәндә дә тәҗрибәләренә таяна. Фестивальнең географиясе шактый киң. Республика театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербургтан һәм Казахстаннан Акмулла өлкәсе Күкшәтау шәһәреннән дә коллективлар килергә тиеш. Фестивальнең белем бирү программасында да каралган яшь режиссерлар белән очрашулар, тәнкыйтьчеләрдән заман театры һәм аның барышы турындагы лекция, дискуссияләр, түгәрәк өстәл, булары да фестивальнең бик әһәмиятле өлеше. Фестивальдә катнашучыларга һәм кунакларга яхшы кәеф, уңышлы һәм файдалы очрашулар, иҗат энергиясын телим. Бик зур рәхмәт, большое спасибо. От себя хотелось поблагодарить непосредственных организаторов фестиваля,
участников, а в первую очередь экспертную жюри. Потому что во многом именно от вас зависит статус фестиваля и его будущее. Спасибо. Рахмет. Сәхнәгә театр тәртипчесе Һөнәр фестиваленең беренче көннәреннән башлап алыштыргысыз кураторы Нияз Игламовны чакырабыз. А также на сцену приглашается театральный критик, автор журнала «Театр», интернет-издания «Кольта», председатель экспертного совета национальной театральной премии «Золотая маска» Глеб Ситковский. Хәерле кич, нәрсә әйтим, мин бит шатмын, нинди генә шартлар булмаса, нинди генә пандемия булмаса, без менә 13-нче тапкыр Һөнәр фестивален үткәрәбез. Нинди генә шартлар булмаса, менә уйлап карагыз әле. Ничек авыр булмаса да, барыбер театрларга бик авыр хәзер, мин аңлыйм. План үтәргә, аннары менә чакырылган режиссер белән эшләп, артистлар авырый, гел теге процесс туктый, һәм узыная менә репетицион процесс, һәм башкалар. Ләкин барыбер театр яши, татар театрлар, башка театрлар, курчак театрлар. Һәм һәр вакыттагыча менә безнең фестиваль бу монда шикләр юк. Бөтен жанрлар, бөтен төрле театр төре. Biz bütün kızık yaş rejissör koyulgan spektakllerge şadbız. Hem ну да, добрый путь, ремесло. Глеб. Добрый вечер, друзья. Очень рад оказаться здесь сегодня среди вас на открытии фестиваля. Мне кажется, я всегда ужасно рад приезжать в Татарстан, потому что мне кажется, что здесь действительно все время что-то развивается. Я приезжаю практически каждый год, каждый раз узнаю еще какое-то новое имя, еще какой-то появился новый интересный режиссер. И во многом, я думаю, это заслуга таких фестивалей, как «Ремесло», где действительно делается попытка дать дорогу, открыть какие-то новые имена. Давайте же сделаем так, чтобы у нас было как можно больше открытий на этом фестивале. Пожелаем себе это. Спасибо. Фестиваль «Добрый путь». Рахмет Абдулаев, спасибо, господа. Сүз Корея театра директоры Луиза Янсуарга һәм театрның баш режиссеры Ринат Әюповка бирелә. Хәерле кич барыгызга да, добрый вечер. Прежде всего, для меня фестиваль молодой режиссуры – это не только поиск пути молодых режиссеров, но и мы должны понимать, что нашему поколению, скажем, взрослому поколению режиссеров должны прийти честные, молодые режиссеры, и мы должны всегда их приветствовать, всегда их поддерживать, так как, мы сами понимаем, что режиссер – это такой штучный товар, это такой кадр, для его воспитания нужно время, нужен коллектив, и поэтому мы очень так добро относимся к этому фестивалю, будем беречь его, беречь этот фестиваль, и нам не безразлично, кто придет после нас, кто будет осуществлять новые проекты, эксперименты. В старых театральных сценах молодые режиссеры. В добрый путь ремеслу, һөнәргә якты юл, яшь режиссерлар килсеннәр, актерлар армиясын күтәреп, театр сәнгатен яшәргә урын калсын. Рәхмәт. Biz 13-нче фестивальне үзебезнең менә шушы театр кысаларында, аның сәхнәләрендә һәм шулай ук бер юлы бөтен Казан, Татарстан театрлары белән берләшеп үткәрә алуыбызга бик горурланабыз. Рәхмәт Һөнәр фестиваленең моңа кадәр булган данлыклы матур тарихына һәм менә бу тарихны алга таба да үстереп, киңәйтеп дәвам итә алсак,
бик шат булыр идек. Һәм менә безнең фестиваль кысаларында нинди программада нинди спектакльләр булачагы турында инде сүз әйтелде. Бик шатбыз, чынлап та быел үзебезнең Татарстан театрларыннан тыш тугандаш халыкларны да җәлеп итә китерә алуыбызга, катлаулы шартлар булуга карамастан, һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Хочу поблагодарить, что нашли возможность эксперты, гости фестиваля приехать. И благодарю СТД-РФ за то, что у нас получилась такая возможность привести театральные коллективы Казахстана, Санкт-Петербурга. Мы делаем это в рамках грантовой программы, и благодарю, что эта возможность осуществилась. Также хочу сказать пару слов о спектакле, который мы сейчас будем смотреть на нашей площадке. Это очень интересная история, которая зародилась еще в рамках лаборатории Тамга в виде эскиза Марфы Горвец по татарской народной сказке Камар-Батар. В дальнейшем развитии этой истории такова. У нас приехал драматург Алексей Житковский и совместно с ребятами осуществили такую интересную авантюру. То есть дети совместно с ним создавали пьесу, они придумывали эту историю. Мы их пригласили на сдачу спектакля, и они узнавали своих героев, узнавали в этой истории себя. Им было очень интересно. Надеемся, что для вас тоже эта история станет интересной. Хочу напомнить, что зритель сегодня увидит впервые эту историю. У нас официальная премьера состоится еще 21 декабря. А сейчас прошу вас смотреть спектакль и будем радоваться последующим дням фестиваля. Добрый путь! Рахмат, Луиза ханым, рахмат, Рената ханым, уңышлар теләбез сезгә. Фестиваль кунакларына яхшы кәеф һәм якты хис кичерешләр. Катнашучыларга иҗат дәрте телибез. Искренне желаем всем гостям фестиваля хорошего настроения и ярких эмоций, а участникам неиссякаемой энергии творчества. Мы начинаем! Хәерле сәгатьтә! Хөрмәтле тамашачылар, килүегез өчен рәхмәт. Телефоннарыгызны сүндерсәгез иде. Һәм спектакльне видеога да төшермәүегезне үтенәбез. Күңелле яулар сезгә. Уважаемые зрители, спасибо, что пришли. Пожалуйста, отключите мобильные телефоны. И еще, просим вас не снимать спектакль на видео. Приятного просмотра! Күптән булган хәл бу. Күбесенең хәтерендә дә түгелдер. Ничә ел үтте бит инде, әйтерсең упкан. 10 еллап бардыр, ә бәлки 11-дер, бәлки 12-дер. Кыскасы, борын заманда Марсель бабай белән Венера аби яшәгән. Бик әйбәт яшәгәннәр алар. Барсы да җитеш булган. Сыерлары да, бакчалары да, музыкалары да булган аларның. Тик бер-берләре генә булмаган. Балалары юк икән. Баласына рәхәт булса, әнисе тыныч булыр. Памперс, балалар подгузнигы. Сабыйгызның мин теләгәнен памперс белеп тора. Сабыйлар илһамландыра, памперс
ижад итә. Кыскасы, булар калмадан малы ясаганнар да скамьяга куйганнар. Үзләре эшкә керешкәннәр. Әби сыер савырга, алай утын ярырга чыгып киткән. Кайтып керсәләр, малай чагылган. Ул бүлмә уртасында басып тора, елмайган.